Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алга таба кайбер темалар турында кыскача. Түбән Кама ГЭС плотинасында хәрәкәт шикләнә, буны белән бәйле. Эшәр суны, азык-төлекне һәм башка нәрсәләр тикшерелә, сәламәтләндерү кампаниясын оештыруны контрольдә тоту эшләре дәвам итә. Балалар әдәбияты, детективлар, тарихи романнар, шәһәр китапханәләре гуманитар ярдәм җыюга кушылды. Машина йөртүчеләр игътибарына, Түбән Кама ГЭС плотинасында хәрәкәт шикләнә, бу көннәрдә онда ремонт эшләре башланды. Машина йөртүчеләр өчен Казан ягына һәм аннан бары тик 2 полоса гына калды. Тулырак алдагы материалда. Жолга кергәндә транспорт хәрәкәте кыенлашты. Мондый күренеш инде машина йөртүчеләр өчен гадәти хәл. Елга бер тапкыр Түбән Кама ГЭС плотинасында юл эшен ремонтлыйлар, чолалар һәм шәһәр кунаклары вазгыятькә төрлечә карый. Затор, почти час стою в пробке, еще даже не доехал до моста. Неудобно, конечно. Я думаю, что в ближайшее время, наверное, все здесь наладят. Будет потом какая-то перспектива. Надеюсь, в дальнейшем станет лучше. Асфальт менять все равно надо, покрытие улучшать. А так немножко потерпим, потом будет зато легче. Хватает времени доехать. Мне пробка сильно не мешает, я наоборот отдыхаю. Неудобно, конечно. Я бываю в Челны по работе, два раза в день езжу. Пробки неудобны. Плотина 1973 елда төзелгән, ул вакытта аннан үткәрү сәләте тәүлегенә 15 000 автомобиль дип планлаштырылган була. Ләкин чынлыкта монда җиңел һәм йөк машиналары 2 тапкырга күбрәк йөри. Шуңа күрә юлчылар сүзләренчә, юл йөрү өлеше канәгатьләндерерлек хәлдә булмагач, ремонт таләп итә. Помимо того, что будет заменен верхний слой асфальтобетона, будут проводиться работы по замене лотков дождеприемников, где это будет необходимо. И также будут производиться работы по замене листов деформационных швов. Работы будут производиться в 2 смены круглосуточно. Төзүчеләр инде 10 июльдә барлык ремонт эшләре тәмамланыр дип өметләнәләр. Алар юл хәрәкәтендә катнашучыларның вакытлыча булган уңайсызлыкларга аңлап карауларын сорыйлар. Лилия Гатина, Эльмира Гайнетдинова, Ленар Солтанов, яңалыклар. Әгәр сезне борчый торган проблемагыз яисә шатлыклы хәбәрегез булса, безнең WhatsApp хезмәтенә мөрәҗәгать итегез, фото һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 номеры буенча көтеп калабыз. Җәйге каникулларның кызган чагы һәм алар белән бергә сәламәтләндерү кампаниясын оештыруны контрольдә тоту эшләре дәвам итә. Роспотребнадзор хезмәткәрләре тулаем функционалны гына түгел, эшәр суны, азык-төлекне һәм башка нәрсәләрне дә тикшерә. Хәбәрчебез теманы дәвам итәчәк. Шолда җәйге сәламәтләндерү кампаниясын оештыруны контрольдә тоту буенча эшләр дәвам итә. Бер атна эчендә генә Роспотребнадзор башлыгы урынбасары Лимузан Нафигуллина сүзләренчә, 16 мәктәп яны һәм шул ук сонда хезмәт һәм ял лагерьлары профилактик визитлар белән кылычланган. Плановые контрольно-надзорные мероприятия проводятся в 4 загородных лагерях с проведением лабораторных исследований питьевой воды, пищевой продукции, готовых блюд. В отношении 2 поставщиков пищевых продуктов проведены профилактические визиты. Данную работу мы продолжаем. Безнең өчен иң кадерлесе ул балалар, шуңа күрә профилактика чаралары бик мөһим дип ассызыклады шәһәр мэры Наил Мәгъдиев мэриядә аппарат киңәшмәсе вакытында. В каждой школе есть директор, в каждом оздоровительном лагере есть руководитель, поэтому сохранность здоровья детей, организация правильного, безопасного питания – это самая главная задача для руководителя любого уровня. Аппарат киңәшмәсе вакытында шулай ук COVID-19 темасына да тукталдылар. Пандемия башланганнан бирле шәһәрдә 30 631 яңа коронавирус инфекциясе очрагы теркәлгән. Яршолыда соннар уртача республика күрсәткеченнән 4,5%-ка югарырак бара. Лилия Гатина, Сергей Вильданов, яңалыклар. Балалар әдәбияты, детективлар, тарихи романнар, шәһәр китапханәләре гуманитар ярдәм җыюга кушылды. Уртак тырышлык белән алар 1000-нән артык китап җыйдылар. Толырак хәбәрчебез сюжетында. Дети с удовольствием и Успенского читают. Балалар өчен китаплар аерым, олылар өчен икенче тартмага тутырыла. Белгечләр Лисичанск халкы өчен әдәбиятны җентекләп сайлаганы җыелышта барлыгы 18 шәһәр китапханәсе катнашты.
Здесь содержится литература как зарубежных авторов, классика, так и современных писателей. Есть татарские писатели. Духовная пища всегда нужна народу, поэтому, мне кажется, это будет какая-то отдушина, какое-то от нас внимание. И люди найдут такую какую-то строчку, которая им поможет в жизни. С каждой книги можно взять такую информацию, которая близка тебе лично. Kitaplarını жию идеясы Рүстәм Гатинныкы ул кайнар ризык белән Лисичанскның тыныч халкын тәэмин итә. Соңгы вакытта аңа китапханәчеләр, мәктәп укучылары мөрәҗәгать итә башлаган, халы китап алып килүне сораган. У них этих книг же еще нет, те, которые у нас есть. И вот этим проектом мы можем не только высвободить лишние книги, которые у нас есть, а мы можем им дать ту информацию, которой у них не было никогда. Я думаю, что вот вроде бы такое маленькое дело, да, со стороны, а на самом деле оно превращается в очень такой классный, серьезный проект. И я надеюсь, что жители города подключатся к этому проекту. А вообще книги надо читать. И мы стараемся это делать, когда есть немного времени. Книги нужны. И бумажную книгу ничто не заменит. Все равно хочется посидеть. Никак не могу. Кто-то читает вот через планшеты. Во-первых, наверное, зрение портится. И все равно информация. И во-вторых, это что-то другое. Да? Это все-таки ведь ритуал в каком-то смысле. Шәһәр китапханәләре Нур яшьләр үзәге һәм гуманитар ярдәм җыюның башка нокталары шулы кешеләрнең китапларын яхшы хәлдә кабул итүләре турында хәбәр итә. Аларны Лисичанскида яшәүчеләргә Рөстәм Гатин тапшырачак. Шәһәр китапханәләренең беренче посылканы аларга бу атнада ук илтеп җиткерәчәкләр. Лилия Гатина, Лейсан Габдрашитова, Кирилл Хабзей, Яңалыклар. Татар эстрадасы йолдызлары Чаллыда шәһәр халкы өчен артистлары бик күп иҗади номерлар әзерләгән концертның якты кадрлары безнең төшерү объективына дәләкте. 100 меңнән артык тамашачы күңел радиосы концерт программасын көтеп Ярбуй парка мәйданында җыелды. Чаллы халкы һәм шәһәр кунаклары чараның башлануын түземсезлек белән көттеләр. Ел сайын күңел радиосы үзенең кичкенә генә концерты белән безнең шәһәрдәшләребезне һәм Чаллы кунакларын куандыра. Һәм быел әлбәттә без бу традициягә тугры калабыз. Һәм татар эстрадасының иң популяр җырчылары, иң популяр артистлары биредә шушы зур сәхнәдә чыгыш ясаячак. Чарада Гөлназ Асаева, Вилли, Илдус Садыков, Эльмира Нагыймова, Данир Сабиров, Рәфина Гыниуллина, Рәзил Камалов, шулай ук Зәринә Хасаншина һәм Нәфкать Нигъмәтуллин катнашты. Бу безнең ерак гасырлардан сакланып килгән безнең милли сабан туебыз. Бу сабан туена инде безнең дөньяның татар халкы яшәгән бөтен төбәкләрен бердәшмән күрә. Бу безнең һәр кемнең шулай көтеп алынган шундый олы бәйрәмнәребезнең берсе. Мен монда беренче тапкыр, ләкин аңа карамастан шундый бүген бөтен шәһәр гөрли кебек Чаллыга килеп керүгә үк инде шушы бәйрәм рухы бар җирдә дә күренә. Концертның хедлайнеры Татарстан Республикасының атказанган артисты Илсия Бедретдинова җырчы үзенең хитларын башкарды. Концерт кичке салют белән тәмамланды. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина, сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. Казань-Экспресс. Выгодные покупки быстрее, чем за сутки. Все для вашего дома в мебельном центре Соло. Кухни, диваны, гостиные, детские матрасы, текстиль. А еще Соло снова дарит подарки. Главный приз – диван. МЦ Соло 4110А.